Бигеш мәктәбендә якташ язучы Рабит Батулла белән очрашу укучылар башкаруында җыр белән башланды. Рабит ага очрашуны һәрвакыт балаларны җәлеп итәрлек кызыклы кереш сүз белән башлый. Хушбуй исең бер кырда торсын карабырсын исен истәгәндә. Гаҗәп тәмле. Иснәгәнегез бармы? Юк, иснәп карагыз. Ләкин борынга якын китермәгез. Төшкертә. Киң кырлы шәхес бала чагы мәктәп еллары белән бәйле хатирәләрен яңартты. Укучылар гына түгел, укытучылар да кызыксындырган сорауларын бирделәр. Язучы кечкенә чагында очучы булырга теләгән, тик сәламәтлеге аркасында бу теләге аның хыялда гына кала. Очрашу барышында әле күптән түгел басылган Сипкелле әкият китабы турында да сүз барды. Бу җыентыкта Рабит Батулланың балалар өчен әкиятләре, хикәяләре, пьесалары урын алган. Укучылар белән бергәләп Габдулла Тукайның Шүрәле, Суанасы әкиятләрен дә искә төшерделәр. Очрашу җанлы барды, мәгълүматларга бай дәрес, онытылмас тәэсирләр калдырып, һәркемнең рухи дөньясын баетты. Адилә Борханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.